Яшьлек спорт комплексында үткәрелүче бәйрәм театральләштерелгән томаша белән башланды. Биредә төрле мастер-класслар да күрсәтелде. Опалар, кызлар коз йолкыды, каурый сызды. Мелләтомак авыл җирлеге коз бүлү йоласын күрсәтте. Мөсим сәнгать мәктәбе хезмәткәрләре төрле тукымаларга коз сүрәтләре төшерде. Туган як музее хезмәткәрләре милли үрнәктәге мендәр тышлыклары чикте. Бәйрәм кунаклары Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары, Татарстан Республикасы буенча бүлекчеләр белән эшләү комитеты җитәкчесе Ирек Шарипов, Ак Калфак татар хатын-кызларының республика иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Кадрия Идрисова, Бөтен дөнья татар конгрессының эшмәкәрләр белән эшләү комитеты җитәкчесе Фәрит Уразаев фестивальның югары дәрәҗәдә оештырылуын да билгеләп үтте. Космос фестивален түземсезлек белән көтеп алабыз ел буена. Безнең сәнгать мәктәбе укучылары һәм укытучылары катнашуы традицион булып санала. Осталык дәресләре күрсәтәбез. Финалның инде 4нче ел Мөсимдә узуы очраклы түгел. Мөсим ягының заманча коз үрчет оешмалары ил күләмендә дан тота. Кокланган козы бөтен Россия буенча танылган. Татарстанда иң күп козларны Мөсим районында асрыйлар. Менә 4нче ел инде шушы фестивальдә катнашабыз. Коз хөлмәсендә үткән ел инде тышта булган, бу ел инде шулай иштә кызлар белән матур мастер-класс күрсәтәбез. Бәйрәмнәр шулай милли йолаларыбыз кабатланып тора, яшьләргә биреп калдырырга иде шушы хезмәтләребезне. Һәм инде без шушы фестивальдә катнашуыбызга. Biz өлкән буыннар шушы коз өмәләрен үткәреп, коз өмәләре ясап үскән буын. Менә бу бәйрәмнәр без бәләкәй чакта безгә бик күңелле була иде. Хәзер без инде менә үзебезнең бакчада да шушындай бәйрәмнәрне үткәрәбез. Әле менә бүген дә мин үземнең Нагыймов Илхан дигән улымны тәрбияләүчене монда бәйрәмгә алып килдем. Ул шушы бөтен Россия фестивалендә үзенең матур шигырен бүләк итәчәк. Элек-электән үк коз өмәләре бик матур традиция буларак сакланып калган. Бүгенге көндә дә бик зурлап аны үткәрәләр. Без инде авылыбызда коз өмәсе бик зур иттереп Россия күләм үтте. Иртәнге шәйләр килделәр инде безгә. Бүгенге көндә дә бик сагынып искә алалар. Татар халкының гореф-гадәтләрен чагылдырган күргәзмәләрне кунаклар кызыксынып күзәтте. Биредә коз йоны, коз мамыгыннан ясалган эшләнмәләрне күрергә, аларны җитештерү серләренә өйрәнергә, коз канатын һәм мамыгын эшкәртү буенча мастер-классларда катнашу мөмкинлеге дә тудырылды. Теләге булганнар коз мае һәм коз ите белән пешерелгән продукцияларны да авыз итте. Коз өмәсе дигән шул коз өмәсе генә түгел, без бәләкәй чакта безнең вакытта үскәндә без ак буена төшеп, урамнар безнең Татарстан урамында тордык. Ак буена төшеп анда козларны көтеп ята идек. Карап инде. Каргала тилегәннәр алып китмәсен дип. Анда бөтен урамнан менә шул безнең бөтен яшьләр чыга. Ул вакытта яшьләр бик күбие. Менә шул бина менә хәтирәсе менә шул аның. Коз маеннан теге тәбиклекләр пешереп, коймаклар ул хәтердә, һәр вакыт хәтердә. Ул инде татарның күңелендә ул менә ул коз өмәсе. Коз өмәсе ул балачак хәтирәләре безнең әбекәйләр бик күп коз тоталар иде. Һәм коз өмәсеннән соң кич утырып бабкайлар, әбекәйләр белән, апамнар белән коз йонын сыдыра иде, каурый сыдыра иде. Аннан соң бабкай иртәнге намаздан соң коз йөри торган сукмакка, козлар су юлына төшә торган су юлына бу өйләрне, каурыйның котларын, каурыйларын сибеп кайта иде. Иртән 2нче елга козларыбыз күп булыр иншаллах дип. Мәгълүмат шушы ел сайын бу безнең көтеп калган бәйрәм. Коз өмәсе әлбәттә яшьлек белән, балачак белән бәйле инде ул. Biz bit инде бәбкәләр саклап, карават астында коз бәбкәләр чыкканны күреп үскән балалар бит инде. Әниләр өмәгә йөргән вакытта без дә ярып йөри торган идек, козлар йолка идек. Бик матур, күңелле менә бу коз өмәләре елда шулай булып торсын. Безгә бик ошый, бик рәхәтләнеп катнашабыз. Залда Эльмира Тимергалиева үзе ясаган продукция коз мае, прополис, балавыздан эшләнгән гигиена косметик чаралары, төрле мазьлар, кремнар тәкъдим итте. Солозмохан авылы мәдәният йорты җитәкчесе авыл уңганнары үргән кәрзиннәр белән таныштырды. Боланда авыл җирлеге егет-кызлары махсус хәрби операциядагы солдатларга соклану, маскировка челтәрләрен үреп күрсәтте. Зур чара спорт комплекс территориясында бәйрәм ярминкәсе белән дәвам итте. Биредә Мулдан авыл хуҗалыгы продукциясе тәкъдим ителде. Үзебезнең эшмәкәрләр белән бергә күрше-тирә шәһәрләрдән килгән сәүдәгәрләр зур ассортиментта кием салым белән сату итте. Авыл җирлекләре бәйрәмгә килгән кунакларына мул табыннар белән каршы алды. Койнар чәй, табада пешкән коймак һәркемгә җитәрлек булды. Елдан ел
күбрәк менә халык җыела. Игътибар үзәгенә алына бу фестиваль. Бу фестивальгә кадәр беренче безнең сентябрь аенда ук нигезләмәләр таратылып, бәйгеләр оештырыла. Бүген Мөслим җирлегендә 18 регионнан кешеләр монда кунаклар. Елдан ел инде мөслимләр шомара да, стара да, һәм инде бәйгедә дә күрерсез менә. Безнең мөслимнән җиңүчеләр дә бик күп. Һәм барсы өчендә гомумән үзебезнең халкыбызга, бу җирлеккә бик зур рәхмәт җиткерәсем килә. Бүген без тагын шушы казымәсе бәйрәменә килдек. Бәйрәм бик күңелле үтә. Шундый матур концертлар белән, ярмаркалар белән оештыручыларга бик зур рәхмәт. Бик матур ярмарка. Ярминкәгә килүчеләр ирле хатынлы җырчылар Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновлар үз эшчәннәр концертында тамаша кылды. Күмәк һәм тематик уеннарда халык актив катнашты. Теләге булган һәркем тизлеккә кос чис тартуда, кос канатын ераклыкка атуда үзен сынап карый алды. Кунаклар бәйрәм дәвамында милли ризыклар, кос шулпасы, тәмле боткадан авыз итте, чәй һәм коймак белән сыйланды. Алга таба чаралар район мәдәният йортында дәвам итте. Сүммәздәрт ветераннар клубының гармончылар ансамбле кунакларны файда дәртле көйләр уйнап көр җырлар белән каршы алды. Шигүле мендәрләр, милли бизәкләр төшергән урын җир япмалары белән бизәлгән бер почмак авыл өен хәтерләтә иде. Башкортстан Республикасыннан килүче кунаклар төрле бал продукциясе белән сату итте. Бу көнне Шәҗәрә Майя Родословная бөтен Россия фестиваль бәйгесенең финал өлеше дә үтте. Җиңүчеләрне бүләкләр алдыннан сәхнә түренә Хөсәйновлар гаиләсе чакырылды. Казаннан килгән яшь гаилә кунакларга кичкенә кызлары белән нәрсә соң ул бәхет исемле җыр бүләк итте. Бу гаилә бәйгенең Минем гаиләм һәм татар милли киемнәре номинациясендә беренче урын яулады. Быел Шәҗәрә Майя Родословная бөтен Россия фестиваль бәйгесендә катнашу өчен Татарстан Республикасы районнарыннан һәм Россия Федерациясе төбәкләреннән 100дән артык гариза кабул ителгән. Шуның 19-ы иң яхшылар дип сайланып алынды һәм финалга узды. Финалистларның 6-сы җиңүче дип табылган һәм бер катнашучы жюриның махсус бүләгенә ия булды. Әлеге бүләкләрне бу көнне Иске Вәрәш авылыннан Бахауфлар, Мөслимнән Айнур Фәрхәддинов, Мирзахановлар, Яңа Карамалдан Низамовлар, Тойгөлдән Гөлфановлар, Иске Карамалдан Гәрәевлар, Олы Чакмактан Гариповлар, Вәрәшбаш авылыннан Фирдәүс Фәрхәддинов, Митрәйдән Әхмәтҗановлар гаиләләре алды. Шәҗәрә фестивалендә без беренче тапкыр катнашабыз. Әле моңа Шәҗәрә бабайлар барлыгыныбыз дип әйтеп булмый, әткәйсен чагында биятай булайын дип якыннан менә шушы Шәҗәрәне төзеп калдык. 9 буынны җырлап калган. Бу конкурста без инде беренче тапкыр түгел, икенче тапкыр катнашабыз. Үткән елда без келин мендәр белән беренче урын алган идек. Быел да шуклы, казлы мендәр алып килгән идек конкурста. Нәтиҗәләрен көтәбез инде шулай. Мөслимне бик нык яратабыз. Беренче тапкыр килдек фестивальдә инде менә безнең җитәкчебез Тәнзилә Бариевна безне шушында җыеп алып килде. Без барыбыз да бик канәгатьбез. Мондай бәйрәмдә беренче тапкыр без бик ошады. Казымәсе фестиваль кысаларында без шул хәтле күп талантлы кешеләр белән танышабыз. Искидә безнең Мөслимдә шундый оста кешеләр бар икән, моның өчен белмәгәнбез икән. Шуларны күрәбез дә, балаларда да осталык тәрбиялисе килә бит инде, шуңа күрә технология дәресләрендә энәҗеп тоттырып киредән үзебезнең элекеге милли бизәкләребезне искә төшерәбез. Гади генә кулъяулыклардан башлап, аларны инде чигү серләренә өйрәтәбез. Файда мәктәпләр казмамыгы һәм кауриларынан төрле эшләнмәләр тәкъдим итте. Бөтен Россия кос өмәсе күргәзмәсенә Мөслим лицее, Мөслим гимназиясе, Габдулла Тукай исемендәге Мөслим авыл мәктәпләре, Түбән Табын интернат мәктәбе, район үзәгендәге балалар бакчалары, Вәрәшбаш Ташлыер авылының балалар бакчалары үзләренең кул эшләнмәләре белән катнашты. Түбән Табын интернат мәктәбе һәм Мөслим политехник техникумы коз ризыкларыннан әзерләнгән мастер-класс күрсәтеп, халыкка үз осталыкларын дәлилләде. Мөслим политехника техникумы остазлары кунакларны сыйлы табын белән каршы алды. Кунаклар коз бавырыннан ясалган тортка, итле бәлеш, коз итеннән ясалган башка төр камыр эшләнмәләренең аеруча тәмле булуын билгеләп үтте. Мастер-класслар һәм күргәзмәләрдән соң 4-нче бөтен Россия коз өмәсе фестиваленә йомгак ясалды. Узган ел эшләр 8 төбәктән килсә, быел 18 өлкәдән осталар катнашты. 4-нче бөтен Россия коз өмәсе фестиваль конкурсында гран-прины Болташ районының Карелин авылыннан Рәхилә һәм Фәрит Зәйнуллиннар гаиләсе алды. Заманча технологиялар кулланып эшкәртелгән коз продукциясе конкурсы номинациясендә Тойгөлд авылыннан Гүзәл Халимова беренче, Боланда авылыннан Саҗида Сибгатуллина икенче урынга лаек булды. Фермер һәм гаилә хуҗалыклары өчен милли костюмнар
районнарда туй һәм тере казларны бизәү номинациясендә Мөсинән Рузилә һәм Айнур Фәрхетдиновлар гаиләсе җиңүче дип игълан ителде. 3 яшьлек кечкенә кызлары Айзиләгә Бөтен дөнья татар конгрессы махсус бүләктә әзерләгән иде. Җирлектәге фермерлар кошчылык юнәлешендә уңышлы эш алып баручы Илназ Баширов, Ленар Авзалов һәм Рафис Бадретдиновларга татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә куйган зур хезмәте өчен Бөтен дөнья татар конгрессының рәхмәт хатлары тапшырылды. Фестивальне танылган җырчылар Зөлфия һәм Алмаз Мирзаяновларның дәртле җырлары, Мөслим тугайлары татар халык фольклор ансамбле, Ассы Йолдызчыклар бию коллективлары, район мәдәният йорты үзешчәннәренең чыгышы бизәде. Томашачылар казымәләренә багышлап әзерләнгән видео сюжетларны да яратып томаша кылды. Кем белән кем кунсалар да, гашыйклар кунсын иде. Киләсе каз өмәсендә туйлары булсын иде.